Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әл-мутамассику бис-суннати 'инда ихтилафи уммати кал-қабиди 'алал-жамри". «Умматымда булган каршылыкларда минем сүннәтемә тотынган кеше кулында күмер тоткан кешегә тиң. Шунлыкта тире якта шундый каршылыклар булганда пайгамбарыбызның сүннәтеннән бару җиңел түгел, җиңел түгел. Синнән күлерләр, сиңа каршы сугышырлар, Сиңа нашар сүзләр әйтерләр. Сине түбән сәтерләр, түбән сәтергә тырышырлар. Сиңа каршы шигырлар, сине алдакшы дип әйтерләр. Һәм шул вакытта пәйгамбәрнең сүннәтеннән бару бу җиңел түгел. Ләкин моның әҗри савабы бик зур. Һәм моның әҗри савабы нинди? Ә? Пәйгамбәрнең сүннәтеннән бару әҗри савабы нинди? Җәннәт. Жанна, Җәннәт.